Икми иген шытмас, үйренми білім юқмас. Ол консерватория ишігін яшьлегендә үзе үшін аздан гына япмыйча кала. Мәшһүр Нәҗип Җиһанны коткара, кире борып кертә. Камал театрында Мәйсәрә ролен башкару язмышын бөтенләй башка якка үзгәртеп җибәрә. Голландиядә җырлаганда аннан бер партияны 15 мәртәбә кабатлап җырлаган сырлар. 15 мәртәбә. Һәм икенче көнне җирле газета аны опера королевасы дип мактап язып чыга. Ол космос. Ол космос. Һәм әлеге космос бүген ачыктан-ачык әңгәмәгә дә әзер. Серләрен ачар микән? Хәзер беләбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бездә бүген шундый кунак, барлык кунакларга да кунак. Россияның һәм Татарстанның халык артисты, танылган профессор, академик, күп кенә җырчыларга икенче әни Венера Әхәт кызы Ганиева. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Исәме Ильяс. Венера хатыны, сезгә күпләр инде татар эстрадасының примадоннасы дигән мактаулы исем тактылар. Инде 40 елга якын сәхнәдә һәм шушы югары статусны елдан-ел арттырып, матур иттереп саклап барасыз. Шушы матур тавышны саклау, үз дәрәҗәгезне тоту, ни дәрәҗәдә бүгенге Венера Ганиевага авырдан бирелә? Әле ул сезнең өчен шулай җиңелме? Рәхмәт, мине шул кадәр зур итеп күтәреп. Сез моңа лаек. Беләсезме, мин үземне эстрадның примадоннасы дип әйтмәс идем. Шулаймы? Әйе. Ниш? Чөнки примадонна кайда кулланыла менә? Дөресенчә, ул опера сәнгатендә һәм оперетта сәнгатендә, ул опера спектакльләренең әйдәп баручы солисткаларына, операларда беренче партияны җырлаган солисткаларга примадонна диләр. Мин бит эстрадага тиз генә килмәдем, шуңа күрә эстрадада хезмәт иткән артистларны баштан ук шушы жанрда менә бүгенге көнгә кадәр хезмәт итүче артисткаларга примадонна дип әйтәләр. Менә рус эстрадасында примадонна дип Алла Пугачевага әйткәннәр. Менә шуннан соң инде бөтенесе ничектер үзләрен дә примадонна итеп хис итәселәре килә микән, ләкин Алла Пугачевага ул бик лайыклы менә шул исемгә. Ни өчен дисәгез, чөнки ул җыр жанрын ул шундый югарылыкка күтәрде. Ул менә нәкъ менә Станиславский, Немирович Данченко системасында кебек ул җырдан спектакльләр ясыйдыр. Менә андый бүтән безнең артистка юк. Татар эстрадасында инде мин бит башта опера сәнгатендә хезмәт иттем. Анда мин беренче әйдәп баручы, беренче партияларны җырлаучы солистка булдым. Мин шул хезмәт иткән арада мин менә примадонна дип мине җөрттеләр инде. Гомумән һәрбер театрның солисткасы, артисткасы беренче партияларны җырлаган җырчыларны примадонна диләр инде. Менә аннары инде мин эстрадага әкрен генә шундый күчтем инде, чөнки безне бит пенсияга озаттылар. Пенсия бик иртә миңа калса, бик иртә. Мин бик күптәннән пенсионер инде. Юк инде, пенсионер сезнең белән янәшә дә кулланып булмый, Венера хатыны, инде шуннан башлыйк. Чынбарлыкта мин пенсионер. Безнең бит театр по выслуге лет дип атала инде. Театрда балет артистларын 15 елдан соң пенсияга озаталар, безне 20 елдан соң. Һәм мин менә пенсияга озаткач, әкрен генә шундый эстрадага күчтем. Аннары инде шул укытучылыкка инде. Шуңа күрә мин рәхәтләнеп эшлим бу өлкәдә дә. Педагогика минем өчен бик ул рәхәтлек шул кадәр җанга, чөнки үзеңнең укучыларыңны сәхнәдән күрү, аларның уңышларына шатлану, ул дөрестән дә ул бик рәхәт. Бик. Мин шул яктан да бик бәхетле. Һәм эстрадада да минем үземнең тамашачым бар. Әкрен генә булса да мин атлыйм эстрадада. Безнең татар эстрадасына килгәндә примадонна дип безнең инде Хәнияне әйтәләр. Әмма ләкин
Мен айтарым, біздің саңғат татар эстрадасында примадонна деп шулай ук Әлфия апаны Авзалованы. Алар шын барлықта примадонналар инде. Венера ханым, әгәр дә сезнең балачагыгызга кайтабыз икән, кичкенә кызчык Венера үзенең музыка язмышы буласын, кайсы мизгилдә аңлады? Моның өчен нинди сәбәпләр аның юлына очрады? Шул вакытны искә алып китик әле. Беләсезме, һәрбер гаиләдә әти-әни бит инде ул үзенең баласының нинди юнәлештә аңа кызык хәрәкәтләнүе, нинди җырлыймы ул анда, бийме, әллә рәсем ясыймы, әллә пластилин белән утырамы? Барыбер әти-әни бик күзәтүчән бит инде алар сизгер. Һәм мине инде күрәсең җырга бик шундый булган, мине җыр таткан. Минем әни яхшы җырлыйдыр. Әнием минем җырлыйдыр, әтием гармонда уйныйдыр. Менә кунаклар килгәч, мине гел бастырып, анда урындыкка мен бик кичкенә буйлайдым, бик кичкенә. Мәктәптә дә мин физкультурадан без тезелеп басадыр, һәм мин анда иң соңгы бала расчет окончи, первый, второй дип санаганда мин иң соңгы басып торадым, кичтеки идем. Шуга кичкенә идем. Менә әти-әни кунаклар килгәндә мине гел урындыкка бастырып җырлаталар. Аннары инде конфет, пряник бирәләр. Бу минем өчен инде бик зур бәя. Әлбәттә, кайданнан башка. Бу рәхәт инде менә җырлаган өчен ниндидер презент алырга име. Миндә куналар иде, кемгәдер аклык булар, җирдә күпме җаннар йөри, иясе шатлык булар. Миндә куналар иде, кемгәдер аклык булар, җирдә күпме җаннар йөри, иясе шатлык булар. Барлык күбәләкләр кебек киләдер кагынасы, килә гомер буена, кемгәдер таянасы. Миндә куналар иде, кемгәдер аклык булар, җирдә күпме җаннар йөри, иясе шатлык булар. Күбәләк кунган чәчкәләр, матур да, горурлар да, кемгәдер кирәк булуын, бәхет бит ул дөньяда. Шушы вакыйга инде сезнең музыкант булачагыгызны алдан билгеләп куйды дип әйтергәме? Шулайдыр дип уйлыйм. Чөнки әни гел әйтәдер, кызым, син менә инде үсә төшкәч тә инде гел әйтәдер миңа, син җырларга тиеш, җырлыйсың бик матур, бик чиста тавышың дип инде. Менә ул инде сиңгән минем каныма, мин инде уй фикерләрем инде гел шул юнәлештә. Мәктәптә дә укыганда мин гел bütün мероприятияларда, bütün чараларда гел мине җырлаталар инде. Беренче укучы. Аннары космонавтлар космоска чыккач, беренче безнең Гагарин очты бит инде шунда. И Ольга Воронецның җыры чыкты. Я земля, я своих провожаю питомцев дип. Мәктәптә инде шундый зур хор бар иде һәм мин шунда шушы җырны өйрәнеп, алга таба чыгадыр инде. Миңа ул бик кызык иде инде, алга таба ике адым атлап, солист булып җырларга инде. Һәм шунда нәзик кенә тавыш белән җырлыйдыр. Я земля, я своих провожаю питомцев. Дип менә шушы профессия ул миңа инде
сіңіп келген енді мына мектепте оқығанда анары саз ансамбліне жүрдім бит мен. Рифқат Гумеров біздің болды жетекші. Солай анары училищеға бардым енді һәм әйбәт кенә тамамладым мен училищені, анары консерваторияға кірдім. Мына көрәсің енді ол менің язмышым мына шундай юнәлеш күрсәткән. Әміне тавыш дигәнбез икән. Талантлы җырчының искиткеч югары дәрәҗәдәге җырчының тавышы ул үтә нечкә зәркән коралы. Шушы тавышыгызны ничек бүгенге көнгә кадәр югары сыйфатта сакларга мөмкин? Моның ниндидер бер серләре, формулалар бармы? Венера хатым. Әлбәттә, менә профессионал булыр өчен мин әйтеп киттем, менә мин училищега кирдем. Училищеда 4 ел укыдым. Аннары консерваторияга кирдем. Анда 5 ел укыйсың бит инде. Менә ул профессияның төбенә төшенеп, аның бүтән серләренә өйрәнер өчен әлбәттә укырга кирәк. Һәм бүгенге көндә дә мин тавышымны саклап калдым икән. Димәк, мин дөрес мәктәп алган, мин дөрес укытучыларым булган, минем тавышны дөрес итеп куйганнар. Һәм менә тавышның саклануы менә шул, ул профессионал булу, нык, чын профессионал булу. Һәм инде безнең профессия шуны таләп итә. Көн сайын без күнегүләр, упражнение дип әйтәбез. Без аларны әлбәттә тавышны, связкаларны тонуста тотыр өчен көн сайын шөгыльләнергә кирәк. Көн сайын угыймы? Көн сайын. Менә хәзер бит инде тавышны саклау буенча яңа юл уйлап таптылар. Фонограммага җырлау. Сезнең өчен еш фонограммага җырларга туры килдеме, Венера хатым? Дөресен генә әйтегез әле, безнең ашыктан әңгәмә. Мин монда революционер булдым бит, фонограммага беләсезме? Мин иң беренчеләрдән булып, шулай дип әйтергә була. Минем бит инде тавыш режиссер, минем иптәшем, минем ирем Камил. Камил абый. Һәм без менә шушы экспериментны мин үзем башладым. Мин башладым, авылларга чыгабыз. Сәхнәдә музыкантлар юк. Бер үзең басып торасың. Һәм халык уйлый инде, нәрсә магнитофонга җырлыйсың, сүндер әле магнитофоныңны дип тә шулай залдан кычкырышлар да булды тамашачылар арасында. Аннары инде мин микрофонны алып читкә алып куям. Менә мин әйтәм, тере килеш җырлыйм бит. Тере килеш. Алам, аннары җырлыйм инде, мәсәлән. Туй күлмәге кигән кыздан. Туй күлмәге. Менә шулай тамашачы инде, аннары инде аңлап инде, алар дәррәү кул чабалар инде. Бу беләсез нәрсәдән эшләнә? Бу экономия. Экономия. Ну, музыкантларга акча түләргә кирәк. Зарплата име. Монда бер үзең, әлбәттә инде концерт биючеләрсез булмый, конференциясыз булмый инде. Ул вакытта инде без парлап та Айдар белән дә җырдык, күп инде концертларда Зөфәр Хәйретдин, гомумән Зөһрә Шәрифуллалар. Минем ул тормыш бик кызыклы, бик. Менә ул фонограммаларга җырлыйдыр, баянчы басса өстән генә уйнап торадыр инде янда. Әлбәттә, менә зур стадионнарда фонограммага җырлау минемчә мөмкин. Ул җырчы кешегә күңелле дә түгелдер дип уйлыйм мин фонограммага җырлау. Фонограммага җырларга була салкын һавада, менә була бит ул яңа ел бәйрәмнәр анда язмалар. Монда инде әзер фонограммага җырлау мөмкин. Әмма ләкин фонограммага җырлаганда ул рәхәтлек юк бит ул. Рәхәтлек алмыйсың. Ул бит җанга да бүтән яктан да зур рәхәтлек. Әгәр дә син тере килеш җырлыйсың икән. Менә мин беркайчан да онытмыйм үземнең опера театрындагы менә шул җырлаган партияларымны. Ул бит шундый рәхәт менә. Анда бөтенләй башка дөньядыр инде. Башка дөнья. Гомумән опера бит инде ул иң элитар, иң шундый зауыклы жанр бит инде. Гомумән мин бик бәхетле идем ул яктан. Минем тавышка туры килгән бүтән партияларны мин җырладым. Аннары беләсеңдер, Зәңгәршәлдә дә мин мәсәлән 7 сезон анда мәсәләне җырладым. Бу бит юкка гына чакырмадылар мине. Камал театры Марсель Хакимович, ул Зәңгәршәлдә уйнау минем өчен бик зур, шулай тарихи вакыйга булды инде. Менә бик бәхетле мин ул яктан шундый
danlıklı artistlar bilen bir sahnede oynao şahıslar. Men bir tane de İşan Hazret'in 5-nji katıны idim. Meni rahatlan qiyniylary yavlık onları beylerge de irettiler Kamal Teatrı'na kızlar indi. Bik benim ijatım dep aytayım indi. Bek baxtli bo'ldi o yoqdan. Hozirda men tik turmas bir jon indi. Çünkü pensiyaga chiqsam da baribir ijod davom etadi. Onu to'xtatib bo'lmaydi. Çünkü u ijod u taningning butun gavdaning ko'zonaklari u gil ijodda kun sayin. Әйдәгез әле сөйләшеп кенә утырмыйк. Безнең әле шәйне дә тәмләп карамадыгыз бугай. Шәйләр эшләйчә реклама карабыз. Шулаймы? Әйе. Реклама? Рәхмәт итегез. Менә ни тәмле җимешләр монда, карагыз. Җиңешләре бик тәмле шәйлә. Әйе. Венера хатыны без инде әңгәмәбезнең икенче өлешендә дәвам итик. Сез инде бик танылган педагог. Инде татар эстрадасының ничә буын җырчылары сезнең укучыларыгыз. Икенче әни диләр сезне яратып. Сездән нинди кешеләр уңышка ирешә ала һәм һәрбер укучыгызга сез бер стратегия укытуын кулланасызмы, әллә төрле-төрлеме? İlyas, мен pedagogikada инде мен 25 ел якын. 25 ел. 25 ел. Чынлап та икенче әни, чөнки кай вакыт минем дә сезнең укучыгыз буласым килеп китә, беләсезме? Шуның хәтле килермен инде, килермен. Тавышыңны тикшереп карармын, аннары әйтермен. Ярыймы, буламы синнән берәр шәхес чыгырмы, җырчы чыгырмы дип кил. Яхшы килештек, ләкин сез аларга шундый җылы иттереп карыйсыз име? Мин шуннан чыктым сүземне. Әлбәттә. Ничек шулай мөмкин? Икенче әни булырга. Сез бит укытучы. Әни дә шул вакытта. Тәҗрибәме? Менә сез әйтеп киттегез, тапшыруның башында 40 елга якын минем инде сәхнә иҗат тәҗрибәм. Мин алар өчен тере мисал. Менә ничек Венера хатыны шушы дәрәҗәләргә менгән, ничек шушы исемнәрне алган. Менә ничек алган икән ул? Менә мин инде анда барсында тәсвирләп әйтәм. Тырышлык, максатчанлык, шушы юлдан тайпылмаска бер каяда. Менә формула. Менә формула иң мөһиме укыганда әлбәттә тырышлык. Тырышлык кирәк. Чөнки менә тагын кабатланам инде, әгәр дә син үзеңнең профессияңнең бөтен серләренә төшенмәсәң, бөтен аның нюансларын белмәсәң, методикасын син әгәр дә син аны үзләштерә алмасаң, син барып чыкмаячак синнән беркемдә. Шуңа күрә мин таянам үземнең менә шушы миндә булган сыйфатларны балаларга да сеңдерергә. Менә тырышлык, мин ялкауларны яратмыйм. Сездә ялкаулар яши дә алмыйдыр ялкаусы. Юкмы? Алар бары китәләр 1-2 елдан. Без беләсезме, китүчләр бик әз. Ләкин мин аларны бик каты ялкауларны эләгә аларга бик каты эләгә. Менә бит. Эләгә, чөнки башкача булмый. Мин бик таләпчән, мин бик усал укытучы дип әйтәм инде. Ләкин беләсезме, ул таләпчәнлек, ул усаллык нәрсәдән? Мин бит аларның барысында алардан кеше ясыйсым килә. Менә кеше күрәсегез профессионал ясыйсым килә бит минем. Минем үземнең методикам бар. Минем методика әлбәттә ул һәрбер кешенең менә шу индивидуаль сәләтенә таянып инде мин һәрберсен ачасым килә. Аның кайберәүләре ябык, менә бөтен менә актерлык сәләтләрен бик кыйнак, менә оялчан гына мәйтә ачылырга кирәк. Сүзнең тәмен белергә кирәк. Аннары инде менә рәхәтлек була. Менә бик күпләре инде шигырьгә шундый битараф. Күрәсең инде бәлкем алар шигырь укымагандыр, белмиләрдер шигырьнең тәмен, өйрәнмәгәннәрдер дип уйлыйм инде. Шуңа менә шул өйрәтәбез инде шул. Сез аларның күңелләрендә чисталык күрәсезме? Ихласлык, паклык укучыларда. Әлбәттә, бигрәк тә авылдан килгән балалар, алар бит инде гел хезмәттә тәрбияләнгән, шундый безнең бит инде
татар гаиләләрендәге бу ярамый, тыйнаклыкка, Менталитеты бозыймы. безнең менталитет Күп бераз тыю. шундый кысаларга балаларына куя инде, алар уялалар, үзләрен ничектер ашырга. Ашыр. Бу караганда тәрбия дә бу, ләкин ул сәхнәдә комачаулыймы? Сәхнә ул Башка дөнья. ашырга кирәк. Сәхнәдә ашылырга, бөтен күңелеңне, бөтен җаныңны, Бүтән дөньяңны, Бүтән дөньяңны, нәрсәң бар шуны ачып салырга, мин аңладым. Аха. Монда инде халыкны гаҗәпләндерергә кирәк. Менә синең ул бит ихласлыкны әйтә. Менә сәхнәдә ихлас булу, менә аны бит тамашачы, ул сизгер бит безнең тамашачы. Бик. Ул күрә, ясалман бу артист. Ихласмы бу артист? Чөнки безнең хәзерге эстрадада ул ясамалык бик күп. Сәнгатьтә шәхес булыр өчен, сәнгатьнең дәрәҗәсен күтәрер өчен, аннары бит әле син халык белән аралашасың. Халыкның да зауыгын төшермәскә кирәк. Халык бит ул зауыклы сәнгатьне аңлый аларлык дәрәҗәдә аны да тәрбияләргә кирәк. Шуңа күрә китте репертуар, конъюнктурный репертуар, конъюнктурный җырчылар да бик күп бит инде. Шуңа күрә сәхнәдә булырга тиеш затлы, репертуар җырлаган җырчылар. Мин инде сәнгать мәдәният институтында шушы безнең элеккеге халык җырлары, ретро җырлар, композиторларыбызның әсәрләренә таянып, шул әйтегендә шул музыкада, шул сәнгатьтә мин тәрбияләргә тырышам идем. Гомумән без бик тырышабыз. Минем бит әле кафедрада, Ильяс, беләсеңме, бүтән мин тәрбияләгән шәкертләр минем кафедрада, шулай ук минем коллегаларым булып эшли. Алалар шунда эшләргә төпләнәләр. Әлбәттә, мин укыту гына түгел, мин аларны укуларын тамамлагач, аларны эшкә дә урнаштыру, ул бит менә бит әнинең менә төп вазифасы шул бит. Мин бит балаларны белмидер идем әле мин моны. Безнең институтта безнең кафедраны тамамлаган балалар, студентлар инде дәүләт җыр бию ансамблендә, Бермәнчек ансамблендә, Айдар Фәйзрахманов ансамблендә, Казан филармониясында, гомумән менә иң дәрәҗәле шундый коллективларда үз урыннарын табып, менә хезмәт итеп яталар. Уңыш елмаю артист тормышында, кеше тормышында нинди принцип буенча билгеләнелә югарыдан? Кемгәдер ул күбрәк елмая, кемгәдер юк. Ни өчен шулай? Уңыш булай гына өстән Хавадан очып төшмәй инде ул. Уңыш ул әлбәттә тырышлыкның нәтиҗәсе. Менә бит мин опера театрыннан соң мин эстрадага әйтеп киттем инде, әкренләп кирдем. Шулай бит. Мине бит башта кабул итмәде тамашачы. Ой, ул шәрелдек тавыш, ул теге опера җырчысы, нәрсә инде ул, мин теге үҗәт, мин әйтәм, тукта. Әкрен генә тырыша, шулай берсеннән берсе матур җырлар. Аннары мин таныштым бит инде үземнең яраткан, хәзерге вакытта инде без бик дуслар булып яшибез инде. Ул Резида Ахиярова. Аның җырлары хәзер туй күлмәге. Менә шул җыр мине бер көндә танытты да куйды. Венера хатыны, шул җырдан бер үзекне дә башкарып китегезче. Туй күлмәге ак ефәктән кызлар гүя, ак кышлар, аклык бит ул, сафлык бит ул, яусын әйдә алкышлар. Туй күлмәге кигән кыздан көнләшепләүләр элек. Туй күлмәге
Xatım, kиләчәк эстрадасын нинди иттереп күрәсез? Татар җыры, киләчәк татар җыры нинди булачак? Татар җыры әле яшәр бит. Һичшиксез яшәр. Һичшиксез яшәр әлбәттә. Татар җыры яшәр, милләтебез яшәр, халкыбыз яшәр. Мин искә төшерәм менә 80нче елларны, 90нчы елларны. Без радиога барабыз җыр яздырырга. Һәм шул җырның худсовет аша үткәнен без шундый түземсезлек белән көтәдерик. Чөнки анда худсоветта шундый шәхесләр сиңа бәя биреп утыралар. Һәм инде ул әгәрдә музыкаль редакциягә гел аптыратып шалтыратадыр. Уздымы минем җыр, уздымы җыр, худсовет булдымы дип. Җырың узды дигәч, ул безнең өчен шундый зур шатлык, беләсезме? Ул замандагы җырлар бүгенге көндә алар безнең телевидение һәм радионың алтын фондын тәшкил итәләр. Әлбәттә заманалар үзгәрде. Хәзер артистлар да инде бик күп дип әйтик инде, төрле разношерстный дип әйтик инде. Репертуарда нәкъ шундый. Мин бик теләр идем татар җыры без бит тамашачыга тәкъдим итәбез. Ул зауыклы булырга тиеш, затлы булырга тиеш. Аның сүзләре дә мәгънәле булырга тиеш. Мин татар эстрадасының киләчәген җырларында зауыклылык, затлылыкны күрәсем, ишетәсем килә. Шуның белән без тамашачыны да тәрбиялибез. Ни өчен кемдәдер бик яхшы тавыш, сәләте дә бар, ул үсеп китә алмый, зур сәхнәгә чыкмый. Мондый шәкертләрнең төп киртәләре һәм аны атлап чыга алмау сәбәпләрен нидә күрәсез? Ни өчен кеше булып китә алмый алар? Менә сез әйтеп киткәнегез бер җөмләдә харизма. Яхшы харизмалы тавыш диләр. Харизма ул тавыш түгел, ул харизма халәт. Ул тавышка менә шушы әйтик харизманы кушып бергә менә шундый органичный булу, сәхнәдә ясалмалык булмау, Кешедә моң бар бит. Ул я бар, я юк. Әлбәттә. Харизма да шулаймы? Я бар, я юк. Менә безнең Әлфия апа, нинди харизмалы, нинди моңлы. Илһам абый, ул бер кашанда селкенеп тә, биеп тә тормыйдыр сәхнәдә, күпме анда менә әйтәләр, ички дөньясы, аның шундый көчле, шундый харизмалы иде. Менә ул хәзерге фондтагы язмаларны карыйсың, искиткеч. Безнең яшьләр шулардан бик күп әйтик инде әйберләргә өйрәнергә тиеш, карарга тиешләр. Менә мин хәзер соңгы вакытта менә бик шат, беләсеңме, Майдан каналы менә шушы ретро, шушы элеккеге җырларның концертларын тапшыра башладылар. Шул кадәр рәхәт инде. Мин анда карыйм, анда клиплар бик күп. Минем бит клипларым да юк. Мин бит үземә, минем продюсерым да булмады. Мин үзем режиссер, һәр вакытта концертлар ансы оештыралар. Мин үзем сценарий авторы, режиссер, үзем туплыйдырым бригаданы. Соңгы вакытта инде минем бит Йолдызлар фабрикасы, үзем Йолдызлар фабрикасы белән рәхәтләнеп. Менә алар, менә анда безнең элемтә шәкерт һәм остаз. Алар инде мине күрәдер сәхнәдә. Ничек аларның остазлары сәхнәдә үзен тота, нәрсә сөйли. Мин бит анда теге билдән түбән анекдотлар бер кашанда сөйләмәйм. Шулай да халыкның игътибарын җәлеп итә торган миндә шулай менә энергетика, харизма дигән әйбер миндә ул бик көчле. Мин аны әйтә алам. Без аны тоеп утырабыз хәзерге мизгелләрдә Венера хатына. Рәхмәт сезгә вакыт табып килгәнегез өчен. Иҗат уңышлары сезгә. Әле шулай бергә матур бердәм булып яшик. Илгә, сүзеңә дә бик зур рәхмәт. Һәм Майдан каналын караучы тамашачыларга да мин изге теләкләремне юллыйсым килә. Шулай бергә очрашырга язсын. Амин, шулай булсын. Мин сезне кул чабыз атам бүген Венера хатына. Рәхмәт килүегез өчен. Рәхмәт. Сау булыгыз. I just fade away. Fade away, yeah. I think too much. I feel it. Your love is fading. I feel it. Roll up, hold up, pull up. I feel it. I love I'm trying to feel.
I'ma rock the boat, work the middle till it hurt a little. Your love is fading. I feel. Традицияләргә тугрылык, кунакларга игътибарлы караш, хәләл продуктлар, шәп музыка, Марам рестораны, Көнчыгыш әкияте сезнең өстәлегездә. Примадонна. Гәрчә алай дигән яратмаса да без аны нәкъ шулай дип атыйбыз. Чынлап та Венера Ганиева үзе атаклы педагог, профессор һәм легендар җырчы. Без аны яратабыз, балачактан яратабыз. Бүген дә ул үзенең серләрен яшермәде, ачты. Ачыктан-ачык әңгәмә кунагы булганы өчен әлбәттә аңа рәхмәт. Ә инде соңгы сүз кадерле тамашачы сездән. Киләсе ачыктан-ачык әңгәмәләргә кадәр дип бүгенгә сау булышам. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.